Исәмесі Шалатова телеканалында яңалыклар вакыты, студияда мен Румил Карамиев, игътибарыгызга бүгінгі программаның төп темалары. Шалыда яңа бассейн булачак, спорт объектын Казаннан кайтарачаклар. Үзләрен борчыган сорауларны шәһәр җитәкчесенә җиткерәләр. Хезмәт коллективлары белән очрашулар дәвам итә. Бүген аларның чираттагысы Түбән Кама ГСында үтте. Урында Ләйсән Ханова булып кайтты. Президент белән бергә республика җәмәгать оешмасы балалар открыткасына бәйге игълан итә. Анда 7 яшьтән 18 яшькә кадәрге балалар һәм яшүсмерләр катнашала. Сәяхәтче студент Кореядан Таллинга кадәрге юлны велосипедта узарга ниятли. Бүген ул безнең шәһәрдә тукталды. Аның белән хәбәрчебез очрашты. Шалыда яңа бассейн булачак, спорт объектын Казаннан кайтарачаклар. Бассейн мобиль, ул безнең шәһәрдә эшен су төрләре буенча дөнья чемпионатыннан соң дәвам итәчәк. Яңа бассейнда йөзү буенча секциялар оештыру планлаштырыла. Бу үз чиратында шәһәрдәшләрнең су спорты төрләре белән кызыксынуын арттырырга тиеш. Бассейнны ел ахырына урнаштырырга шандыралар. Рустам Нургалевичем Минихановым. Шолыда яңа бассейн булачагы турында карар бар. Без аның өчен мәйданны Гренада паркында билгеләдек. Бирдә футбол кыры бар, стадион да сентябрь башында ачылачак. Лесоцех юлларында эш гөрли, төзүчеләр эшне 45%-ка төгәлләде. Хәзер юлчылар Шлюзовая урамында асфальт салу белән шөгыльләнә. 2 көннән Садоводский урамына күчәчәкләр. Юлчылар 2 смена эшли, 60 кеше җәлеп ителгән. Эшләр вакытында урамнарда юл ябык. Автомобильчеләргә урау юллар сайлап үтәргә туры киләчәк. Әмма моңа бер дә борчылмыйлар. Юллар бирдә 70нче еллардан бирле төзекләндерелмәде. Юлларны төзекләндерү турында бүген хезмәт коллективлары белән очрашу вакытында да сөйләштеләр. Бүген Алмагдиев, Түбән Кама гидроэлектростанциясында шәһәрдәшләр белән аралашты. Предприятие эшчеләре белән очрашуга актив җәмәгать эшлеклесе Олег Морозов та килде. Теманы безнең хәбәрчебез Ләйсән Ханова дәвам итә. И дорожный лесоцех делает Камгорстрой. Наши с вами мужики, которые работают на предприятии Камгорстрой. Или завтра они работать не будут за пиво. Наил Мәгдиевнең Түбән Кама гидроэлектр станциясында хезмәт коллективы белән очрашуы гадәти әңгәмә төсен алды. Ул быел юлларны ремонтлауга чаллыга Татарстан бюджетыннан моңарчы күрелмәгән зур сума бирелүен тагын бер кат билгеләп үтте. Сөембикә проспектына 660 миллион сум, лесоцех юлларын төзекләндерүгә 196 миллион сум. Шәһәрдәшләр өчен тагын бер куанычлы яңалык, икенче шәһәр хастаханәсендә төзекләндерү эшләре башлану. Аның суммасы 250-270 миллион сум белән исәпләнә. Для начала Рустам Нургалевич Миниханов. Эшләрне башлау өчен Рустам Миниханов 170 миллион сум акча бүлеп бирде. Камгас Энергострой оешмасы ремонтны башлап та җибәрде инде. Бу кризис шартларында шәһәрнең алга таба үсеше турында сөйли. Очрашуда республика һәм шәһәр өчен мөһим вакыйга 13 сентябрьдә булачак сайлаулар турында да сүз булды. Бу көнне без Татарстан җитәкчесен һәм шәһәр советы депутатларын сайлаячакбыз. Җәмәгать эшлеклесе Олег Морозов билгеләп үткәнчә, хакимият нәтиҗәле эшләргә һәм сайлаучылары алдында зур җаваплылык тоярга тиеш. Чем ответственнее мы подходим к этому выбору, Без сайлауларга никадәр җаваплы карашта булсак, үз тавышыбызны бәяли белсәк, власть та шул кадәр яхшырак була. Чөнки ул кем алдында ни өчен җавап тотуын, кем тарафыннан сайлануын аңлап тора. Түбән Кама ГС хезмәткәрләре очрашу барышында үзләрен борчыган сорауларны Наил Мәгдиевкә җиткерде. Ләйсән Ханова, Айрат Закиров, Шалытова, яңалыклар. Бүген Россия Коммунистлары партиясы әгъзалары Үзәк районның территориаль сайлау комиссиясына шикаят белән килде. Аларны сайлауларда катнашу өчен теркәмәгәннәр. Бүген бирдә кандидатларны һәм партияларны теркәү буенча утырышта үтте. Сөйләшүләр ачык формада оештырылды. Нәтиҗәдә Россия Коммунистлары партиясыннан 1 мандатлы округлардан 4 кеше сайлауларда катнашу хокукына ия булды. 3 кешенең мөрәҗәгатен кире кактылар. Сайлау комиссиясе вәкилләре моны имза кагазьләрендә хаталар булып аңлатты. Комиссия карары нигезендә Россия Коммунистлары партиясы шул ук сәбәпләр аркасында сайлауларда катнашу өчен теркәлмәгән. Әлеге факт буенча эш хокук саклау органнарына тапшырылачак. Мы получили соответствующее заявление от самого. Без имзаларны җыйган кешедән гариза кабул иттек. Анда ул үзенең бернинди имзаларда куйдырмавы, компартия файдасына агитация үткәрмәү турында ачык итеп яза.
Президент белән бергә республика җәмәгать оешмасы балалар открыткасына бәйге игълан итә. Ул безнең республика, без булдырабыз, без бергә республика көне белән Татарстан исеме астында үтәчәк. Акция Татарстан Республикасы мәдәният, яшьләр эшләре, мәгариф һәм фән министрлыклары белән берлектә үткәрелә. Район яшьләр үзәге Солнечный балалар лагерында открыткалар конкурсына әзерлек эшләрен башлап җибәрде. Бәйгенең максаты укучыларда һәм яшьләрдә патриотик үзаңны үстерү, табигатькә сак караш, илең өчен горурлык хисләре тәрбияләү һәм матур рәсем төшерә белүчеләрне табу. Я хотела бы всех поздравить. Минем барлык кешеләрне дә шушы бәйрәм Татарстан көне белән тәбрик итәсем килә. Бүген бу открыткамны яраткан әбием өчен ясадым. Әбием, мин сине бик яратам. Мин үземнең шәһәремне, республикамны бик яратам. Шуңа барлык туганнарымны якынлашып килүче Татарстан көне белән котлыйм. Мин сезне яратам. Мне очень понравился этот праздник. Миңа бу бәйрәм бик ошады. Бу лагерьда беренче тапкыр үземнең республикамны һәм шәһәрне бик яратам. Ял лагерында балаларга рәсемнәр буенча мастер-класслар күрсәтелде һәм викторина узды. Бәйгедә Татарстан Республикасының 7 яшьтән 18 яшькә кадәрле мәктәп укучылары, яшьләр хәрәкәт активистлары, яшь гаиләләр һәм яшь белгечләр катнаша. Рәсемнәрне акварель, гуашь, төсле карандашлар һәм фломастерлар белән ясарга мөмкин. Һәр эш өчен катнашучы анкета тутыра. Открытки можно выполнить любой технике на формате А4. Открыткаларны төрле техникада А4 форматында ясарга кирәк. Беренче битендә президент белән бергә республика туган көнең белән дигән сүзләр, эшки ягында якыннарны, туганнарны котлау теләкләре булырга тиеш. Республика көненә кадәр әле вакыт бар. Открыткаларны 52-31 адресы буенча 20 августка кадәр җибәрергә була. Төгәлрәк мәгълүматны mcarion.ru сайтыннан да белергә мөмкин. Илсия Валиуллина, Дмитрий Райчеев, Чаллы ТВ, яңалыклар. Ишегалда бәйрәмнәре үткәрү матур традициягә әйләнеп бара. Чираттагысы 26-да 12 йорты каршында булды. Халык белән Наил Мәгдиев та очрашты. Шәһәрдәшләр үзләрен кызыксындырган сорауларны җиткерде, теләк тәкъдимнәрен ирештерде. Тулырак безнең алдагы сюжетыбызда. Бәйрәмгә килүчеләр күп иде. Күршеләрнең бер кайчанда булай бергәләп җыелганы булмаган. Хәтта җыелышларга да күпләребез килми иде, ди йортта яшәүчеләр үзләре. Күңелле, кешенең әзрәк настроениесе күтәрелә. Менә әбиләр чыкты, балалар чыкты. Менә без чыктык балалар белән. Менә балаларның күңелен күрәсез, без олыларның күңелен күрәсез. Рәхмәт. Бөтен халык бердәм дус тату яшәсен. Чтобы мир була, тынычлык, илләребез, сәламәтлек һәр барчабызга. Коягына барсак та шушы чаллыбызны сагынып кайтабыз. Койдагына менә җылы суы, мондагы матурлык, мондагы хузурлык, мондагы чәчәкләр менә бөтен җирдә. Бер җирдә юк мондый матур шәһәр. Дөрес, Ишегалда бәйрәмендә өлкәннәргә караганда балалар күбрәк иде. Бүген алар замана уенчыклары, гаджетлар турында онытты. Балалар хәрәкәтчән уеннар белән мавыккан арада өлкән буын Наил Мәгдиевны тыңлады. Проведена большая работа по капитальному ремонту наших школ. Быел 6 мәктәпне капиталь төкләндердек. Киләсе уку елына 16 мәктәп бу программага кертүне максат итәбез. Оештыручылар Ишегалда бәйрәмнәрен Автозавод районының һәр комплексында үткәрергә вәгъдә итә. Аның киләсесе 46-да 11 һәм 52-дә 07 йортлары янында узачак. Лесенханова, Ксения Антонова, Чаллы ТВ, яңалыклар. Бүген Чаллыга Көньяк Кореядан сәяхәтче студент килде. Ханил Парк рус телен бик ярата һәм аны өйрәнү өчен төрле усуллар куллана. Туган иленнән Таллинга кадәр юлны ул велосипедта узарга ниятләгән. Бүген ул безнең шәһәрдә тукталды. Сәяхәтче белән хәбәрчебез очрашты. Очень устал. Кореядан Владивостокка кадәр паромда, аннары поезд белән. Көненә Ханил Парк 160 чакрым юл уза. Кайбер урыннарына автостоп ярдәмендә үткән. Суенның сәяхәте инде 45 көн дәвам итә. 1 сентябрьгә кадәр ул үзе укый торган Таллин дәүләт университетына килеп җитәргә тиеш. I want to study English and Russian. Мин рус һәм инглиз телләрен өйрәнергә телим. Таллинны исә ни өчен сайладым? Чөнки бу шәһәр Европа һәм Россия арасында урнашкан. Ике мәдәният үзәге шигендә тәҗрибә тупларга телим. Ханилгә 23 яшь, ул булачак архитектор, планнары зурдан. Туган иле Кореяда герой булырга, үзенең сәяхәте турында китап язарга тели. Аның бер бүлеге һичшиксез Чаллы турында булачак, ди Ханил. I like this Kama Rika Kama. Миңа Кама елгасы бик ошады, пляж да, кызлар да бик матур. Шәһәр үзенчәлекле, Чаллы мин үткән калаларга ошамаган. Киләсе тукталыш Казан, Ханилне алда әле тагын чакрымнар көтә.
Лейсан Ханова, Юлия Чкаловская, Шолы ТВ, яңалыклар. Біз енді оңа қайырлы емен юллар тілеп қалық. Біздің яңалықларыны сіз tvchilny.ru рәсми түркімді қоры аласыз. Шулай күн дауымында 10-да, 12-де, 14-де, 16 сағатларда Шолы ТВ ТВ-центр каналларында күн яңалықлар эфирға ашыға. Республика, ил, дүния хабарлары білен һәм көңіл радиосы таныштыра, һәм сізге әлбәттә күн дауымына жетерлік яхшы кайф бүләк итә. Шулай ук сентябрьгә хәтле сез хөрмәтле безнең телевизор караучылар, күңел радиосы һәм Шолы ТВ каналлары өчен үз тавышыгызны бирә аласыз. Исегезгә төшерәбез. Шолы ТВ каналы һәм телерадио компаниясе легендар брендлар конкурсында катнаша. Моның өчен сез бары тик безнең tvchilny.ru сайтына кирип, әлбәттә конкурс дигән томга басып, үз тавышыгызны калдырырга тиеш буласыз. Без сездән әлбәттә көтеп калабыз яңадан-яңа өстәмә тавышлар. Бүгенге сезнең белән саулашабыз. Димәк, бу сезгә җиткәнчә соңгы мәгълүматыбыз иде. Исән-имин булыгыз. Иртәгә нәкъ шушы вакытта һәм шушы урында без һичшиксез күрешербез. Һәр укытучы үзе укыткан укучыларның уңышларына сөенә. Алар турында горурланып сөйли. Сез дә үсеп килүче буынны укыту һәм тәрбияләү өчен заманча шартлар булдыруга ярдәм күрсәтә һәм меценат буларак үзегез турында яхшы хатирәләр калдыра аласыз. Үткәнен белгәннең киләчәге бар. Үз мәктәбеңә ярдәм ит. 2015 елның 13 сентября бердәм тавыш бирү көне. Татарстанда республика президентын һәм җирле үзидарә органнарына депутатлар сайлыйбыз. 2015 елгы сайлаулар 900-дән артык сайлау кампаниясын, 3 миллионга якын сайлаучыны берләштерә һәм Татарстанның барлык районнарында үткәрелә. Һәр граждан сайлауда катнашырга хокуклы. 2015 елда иң мөһим сайлаулар